Muhammed hey voley Kud bih bez tebe Баш өстендә салынып торган гаять зур кыяда мәгарә бар. Аннан Буна елгасы агып чыга. Благай. Кайчандыр бу тыныч урын дәрвишләргә ашый һәм 16 гасырда биредә тәки төзелә. Хәзер биредә элек торган халыкның көнкүреше турында сөйли торган музей орнашкан. Благай атамасы йомшак һава шартлары аркасында барлыкка килгән дигән версия бар. Tisiruja Milog mirisa Что ми ветер из ezela Donese volna prsa Благай Херцеговина картасындагы иң таңылган матур урыннарының берседер мөгаен. Безнең көннәрдә дә бергә планетабызның төрле нокталарыннан туристлар бик теләп киләләр. Selam tvojoj, majici blagoj, sjajni dževher.